Полиция хезмәткәре коммуналь хезмәтләр өчен бурычлының фатир ишеген шакый, тик файдасыз. Хуҗалары чыкмагач, ишекне кайырып ачарга мәҗбүрләр. Шундый көрәш Җиңү проспекты 1-22 йортында булды. Биредә яшәүче хатын-кыз 3 елдан артык коммуналь хезмәтләр өчен түләмичә 660 мең сум бурычы җыелган. Есть судебные приказы на взыскание задолженности, но они их не исполняют, двери не открывают, ни на какие переговоры не идут. Соответственно, было уже принято решение на выселение данного абонента, но данный абонент выселяется в другое жилье, более меньшее. Район буенча шунда 250 фатир исәпләнә, аларның идарәче компанияга 200 мең сумнан артык бурычы бар. Әҗәтләрен капларга мөмкинлеге булмаганнар белән дә аерым эш алып барыла. Бывают всякие в жизни ситуации у людей и трудные, то есть мы, как управляющая компания, предлагаем или реструктуризацию задолженности, или еще какие-то. То есть у нас некоторые есть случаи, что семьи устраиваются к нам на работу, на погашение задолженности, берут какие-то объемы, ремонт в подъездах. То есть, любые выходы мы предлагаем. Әлбәттә, идарәче компания мондый бурычларга күз йома алмый. Алар әҗәтлеләрне судка бирәләр. Алай да битараф калучыларга көннәрнең берендә суд приставлары ишек шакыячак. Коммуналь хезмәтләр өчен 3 ел дәвамында бурыч җыеп ятучыларның калганнарында шушы ук язмыш көтә. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.